Hürmetli Tuğan telekanalının sır tipkine topşurun tomoşaşıları. Meni de yeniden şu sahnede hazır. Kimde bugün eşelip soruyorsunuz mu, kızıksınasınız mı? Eydem. Şu kadar şatıklık hislerim bile ortaklaşasım kile sizin bile dostlar. Bugün biz Tatar Başkurt estradasının yaktı, talantlı, matur, zavuklu parlarının birisi. Riza Zenira Ramazanovlarının konsertinde dostlar. Eyyeyi dürüst işittiniz, eyyeyi dürüst anladınız. Biz bugün sizge onların konsertinden en köngüllü, en kızıklı, en moluktırgıç reportajını sizge işlerge kiriştik. Şuna göre eydegiz. Birgeleşip bu matur, köngüllü seyahatke adımlarını başladık. Hürmetli tamaşaçılar, Tuğan teлеканалы Sır tipkana tapşırı sizge rahatlanıp özünün işin бүләк итә. Zenirаны bu grimеркада диделәр, әйдә güzeli карык костюмнарына күз салыйк әле. Алар бит шундый завыклы, алар бит шундый менә ялтырап тора. Без инде аларны әлбәттә интернет челтәрләреннән күрә киләбез. Әйме Зенираның әйтергә кирәк, аның менә вкусы бик шундый үзенчәлекле. Аның бит әле гәүдәсе дә нинди зифа, буй-сынана да шуңа күрә. Дуслар, әлегә менә шулай итеп кына инде сезгә күрсәтәм. Буларның әлбәттә һәммәсен бүген Зенира киеп чыгып, безнең тамашачыларны куандырачак, үзенең киемнәре белән дә, үзенең буй-сыны, моңнары белән дә әле ул күпләрнең бүген мәхәббәтен яулаячак. Шуңа күрә әлегә инде сезгә костюмнар турындагы кыскача репортаж тамам. Ой! Сер итеп кенә костюмнарны күрсәтәм тамашачыларга. Сорамышы да Зенира. Беренчедән исәнләшик инде. Хәерле кичләр әйдәле монда. Яхшы. Сезнекеләр ничек? Аллага шөкер, менә дулкынлана көтәбез концертны, үзебезнең чыгышны. Уфа тамашачысын бик сагындык. Без 2 ел инде үзебезнең сольный концерт белән булмадык. Бик дулкынланып көтәбез. Сагындык, прям не можем. Biz de sizin Sır tipkana tapşırу, шул хәтлек инде күптәннән сагынып, шундый өметләр белән sizin konsertта эшләргә килдем. Уфадан ничә тапкыр хәзер быелгы концертыгыз 2 ел пауза булды һәм 2 ел пауза, но где-то 4-нче, наверное, ялгышмасам, или 5-нче, или 4-нче, или 5-нче безнең сольный концерт. Дулкынану хисләрен Зенира ничек баса икән, нәрсә ярдәм итә сиңа шушы мизгелләрдә? Поддержка тамашачыларның җылылыгы. Сәхнәгә чыгабыз да, обычно без сразу онытабыз. Чөнки ул Уфа тамашачысы, ул бөтенләй башка. Алардан җылы атмосфера, рәхәт, көчле дәррәү алкышлар сразу үзенекен эшли. Онытылып, рәхәтләнеп эшлибез алар. Әйе, нәкъ шулай булачак. Шуңа күрә, дуслар, безнең белән бергә калыгыз. Repetisyona mizgillәре мәдәлекләр шундый кызу яхшы энергетика бүләк итә дә башладылар дуслар. Минем дә хәзер дип алкышлайсы килә башта. Аннан инде сезгә кайнар сәламнәрне елыйсы килә. Бик яраткан, бик хөрмәт иткән, бик сакланган үземнең шәхсән шундый парым Зенира Ризат Рамазановлар. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр барыгызга да, хөрмәтле Туган тел телеканалын караучыларыбыз. Biz инде сезне күрергә шундый шатбыз Роза. Һәм әлбәттә үзебезнең телевизор караучыларны күрергә шатбыз. Сәламнәр ди. Сез бу концертны эшләр өчен зарядны үзегез каян аласыз икән? Бер-беребездән инде менә кайтабыз да, кайтып җуынабыз. Бер-беребезгә мунчалар кереп, аркаларыбызны җуып, бер-беребезне чабып, самавырдан тәмле чәйләр эчеп, массажлар ясап дигән. Калган сөйләмибез инде. Ансыз сер итеп кенә. Ансыз сер итеп кенә. Тыңласаң, буларда бернинди аңлашылмаган хәлләрдә чыкмый, талашмыйлар, дәрләшмиләр дә дип утыралар бит инде тамашачылар. Мин дә ышанып беттем. Буладыр бит инде төрле чаклар. Булмасын, бездә шул ук кеше бит инде төрле вакытлары була, яңгыры, карын, ул хәтле бузы булганы юк. Әлбәттә бездә гади кешеләр бит инде. Без аны сразу тегенчелек дигәндә решайтырга тырышабыз, чөнки әгәр дәген ачуланып бирсәң, ул сәхнәгә менә тамашачы бер нәрсә сизергә тиеш түгел, рәхәтләнеп эшләргә тиеш, яшәргә тиешбез. Гомумән, шундый мизгелләр килеп чыкканда, аңлашылмаган, әйбәт ничек тә бер-береңне кабул итә алмаган кайбер халәтләрен, әйме, шул вакытта кайсыгыз беренче бер-берегезгә юл бирә, кайсыгыз сезнең йомшаграк, кайсыгыз сезнең теге русча әйтәмен, запамятны озаграк саклый шундый начар хисләрне. Икебез дә тигездер. Миндә гаип булса, мин инде беренче киләм, анда гаип булса, ул азрак җайлап биргән була инде, шуңа күрә
тигез. Joylashtırıştırıştırып йөрибез шулай бер-беребезне. Ризат инде ул безне күбрәк теге шаян бит, инде ул шулай килә дә, менә хәзер шуның өчен инде ачуланышып йөрибезме дип шаяртып беренчек шунда җайлап алып китә. Ничек кенә мин теге ачуланып йөрергә тырышсам да, җаен таба ул. Менә шундый шаян кеше, талантлы кеше яшәү җайлыдыр улаймы, Зинира? Аллага шөкер. Әллә инде кайбер чакта теге аратып та китәме менә? Гөл шаянлык, гөл шундый теге кайбер кешеләр бит әле шаянлыкны җилбәзәклек дип тә кабул итәр кайбер кешеләр. Юк, андай юк түгел ул, андай юк түгел. Мин беләм, мин Ризатны яхшы беләм. Бик җитди карашлы, аның һәр нәрсәгә үзенчә фикере бар, бик төпле фикерле, шундый акыллы малай ул. Аны иясендә мактарга ярамый ди. Вообще бетте башаннар. Мине мактый, минде Зинира син Башкортстанныкы, ул Татарстанныкы кияүләрне бит мактарга кирәк, якташ буларак. Бит, шулай. Рәхмәт инде, бик зур рәхмәт. Ни өчен син Ризат һәм Зинира төркемендә эшләп йөрисең булат? Нәрсә дип әйтим инде? Бик авырсулап куйдың әле. Мин күп чакта шулай авырсуларга ятам. Репертуар ягыннан бик ошый инде иҗатлары, кешелеклек ягыннан шулай ук бик яхшы кешеләр, шуңа күрә менә язмыш безне очраштырды, матур гына эшләп киләбез. Алга таба да шулай матур эшләргә дип уйлап торабыз инде. Шундый уйлар, фикерләр. Кем гаиләләрендә баш кебек тоела сиңа, Зинирамы, әллә Ризатмы? Ризатмы, Зинирамы? Ризат дип уйлыйм инде, Ризат чөнки ир-ат, ир кеше барыбер баш булырга тиеш. Төркемегездәге һәрбер музыкант, һәрбер биюче күренеп тора шул хәттәге сезнең кебек әйме бөтен күңелен салып эшли. Менә сезнең төркемгә эләгер өчен нинди сынаулар үтәргә тиеш алар? Сез нәрсәгә игътибар итәсез? Әллә нәрсә кирәк түгел, гадилек кирәк, сәхнәдә 100% бирелеп эшләү кирәк, музыканы тоймау кирәк, сәхнә белән яшәү кирәк, сүз тыңлау кирәк, рәхәт кеше булу кирәк, команда белән тәртипле булу кирәк. Кеше сыйфаты булсын. Без инде үзебез теге шундый кешеләрне җиргә тырышабыз, чөнки bir ayga şeyip bitesin, kişi bitinde yolda sanamadı. Onda vakitte, ağır vakitte Künde birge bitinde bir gaile dostlar kerek. Tege uğraşıp plечо şunda koyatırgan kişi kerek. Şu an kadar bugün sıkında bütün jigitler kızlarımız Allah'a şükür barsızlar mavatsı. Bik motor işlep kilemiz gelecekte Rabbim Xudayım şular bilen motor tip yaşarga işlerge yazsın. Barısında yaratabız, hürmet etebіз, barısında bize bik kadirli, insan soğuna bula kursunlar. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдән сезгә репортажны бирүне дәвам итәбез, дусларым. Һәм инде карагыз, әлемдә бер музыкант басып тора. Музыка коралына караганда саксофон. Минем игътибар итәсе килә футболкасынан карасаң инде эмблема Зинира һәм Ризат Рамазанова дип язып куелган монда. Бу эмблема нәрсә аңлатканын без әлбәттә ачыклап китербез. Мөмкин микән сөйләшергә? Саумысыз, хәерле кичләр. Сез инде әзерләнәсез, беләм, күреп торам, уйныйсыз. Ничек хәлләрегез? Бик зур рәхмәт, Аллага шөкер. Үзегездә? Безнекеләр дә яхшы. Ой, рәхмәт сораганыгыз өчен. Шундый рәхәт булып китте. Исемегез белүемчә Гайса. Һәм сез Зинира Ризат Рамазанов төркемендә 5 елга якын эшлисез икән. Әйе, менә до коронавирусы 4 ел булды да инде. Хәзер яңа сезон белән чыккач 5нче ел китте. 5 ел дәврендә алар белән генә эшләү. Ничек сезгә? Siz бит инде төрле чакны күрдегез, төрле вакытны күрдегез, һәм төрле дәвергә эләктегез, һәм һаман да алар төркемендә эшлисез. Димәк, уңай яклары күп. Кайсы яклары уңай? Кайсы якларын ассызыклап китер идегез? Барсы да әйбәт. Ризат инде бик внимательный кеше. Бер кешене дә без внимание калдырмый. Булаймы, тегеләйме дип всегда сорый. Кызыксына. Бик матур пар, молодцы. Син. Забыл слова. Ой, да пришла. Отрывали вашу. Оставить там бачу. Әйе. Ана бүтән чыгу мехит шидә куйманда. Всё. Бик дулкынландыргыч мизгелләр, дуслар. Үзем дә мин шушы җырчыларыбыз кебек дулкынланамалар сәхнәгә чыгыр алдыннан, чөнки концерт башланырга санаулы секундлар калды, дуслар. Әле монда алар янына якын дуслары керәләр, исәнләшәләр.
Зинира үзенең инде матур күлмәген киеп, әзер, күптәннән әзер, дуалар укылган, теләкләр теләнгән. Biz дулкынланып көтәбез концертны. Алла берсе, барсы да яхшы булачак. Алла берсе. Берсеннән-берсе матур күлмәкләрең, әле без аларны сәхнәдә дә синең өстеңдә күреп китербез. Зинира, менә шундый фикер бар хатын-кызларда. Һәрбер күлмәкнең үз көче бар, диләр. Үз энергиясе бар диләр. Синдә дә шулаймы? Дөрес. Әйе, кайсыдыр шундый серьезный вид бирә бит, кайсыдыр шундый җиңеллек, кайсыдыр шундый җиңел матур иттереп. Менә бу Алла берсе беренче кия торган күлмәк миңа безгә уңышлар китерә торган булса, Ходай муллакай. Амин. Менә нәкъ шуның туры. Калабыз. Кайсыр күлмәкне кисәң, менә шул хәтлек рәхәт, тамашачы сине кабул итә, ничектер үзеңә дә җиңел рәхәт. Кайсыр күлмәктә менә авыррак торасың, тартылыбрак, дөрес. Менә бу җиңеллек китерә торган. Концертны башлый торган. Башлыйбыз. Шушындый матур, якты, ачык төсләрдән башлап җибәрәбез бүген. Концертыбыз да шулай усын. Әле яңа тамашачыларга әйтеп киттем, үзем дә сезнең белән бер дулкыннанам, әйтерсең дә мин дә сәхнәгә чыгачакмын. Мен сәхнә артыңнан сезгә төшерәм, дуслар, һәм залдагы матур мизгелләрне, һәм тамашачылар белән әңгәмәләр барсы да сезнең көтә. Үзе шибәр, үзе шундый да матур, акыллы, гүдәсенә карасам, кызыкмаган хатын-кыз юктыр. Ой, үзлеп яратасыңдар, Ризат. Ничек кенә үлеп, Әпитеп кенә торасың килә. әпитеп кенә торасым килә. Кайткач күбрәк. Yarattılar miken eller şulay Ürtelisi benim canımda Yaratmışa seni bulamazsın Seni neşen ya da yüreğim Көптәннән көтелгән Зинира Ризат Рамазановның концерты башланып китә, дуслар. Беренче җыр, әмма ләкин шул хәтлек тере алкышлар, җылы алкышлар, рәхәт алкышлар, хәтта үзем дә ләззәтләнеп тыңлап торам. Хәерле сәгатьтә. Үзегез бүгенге көндә тормышта нинди кешеләр белән аралашудан ләззәт табасыз? Һәм нинди кешеләр белән аралашкач кына сез үзегездә менә ниндидер күңел җылысы тоясыз? Үзебезнең өлкәдә булмаган кешеләр. Кая эшлиме, гаида эшлиме, колхозда эшлиме, алма сатамы, нишлиме, чөнки Простой кешеләр белән. Апайлар, олы яшьтәге кешеләр белән, чөнки алар барыбер тормышта күпне күргән, күпне кичергән, ничектер алардан үрнәк алып, тормыштагы теге кирәк-яракны күреп дип әйтгәндә, киңәшләрен сорап, киңәшләр алып, менә шулай гади генә яшәп ятабыз. Бөтен кешеләр ашалабыз. Сер итеп кенә тапшыруы дәвам итә, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде чынлап та безнең бу тапшыруда әле беренчеләрдән булып Зинира һәм Ризат Рамазановлар. Шуңа күрә минем инде сезнең теге башлангыч мизгелләрдән башлап тамашачыларга бөтен булган уңышларыгызны, ниндидер шундый вакыйгаларыгызны кыскача гына булса да танытып китәсем килә. Менә иҗат. Әйтегез, юк, иҗатка хәтлек кайда, ничек таныштыгыз сез? Biz аны күп интервьюларда да сөйләдек инде. Без бергә 2 ел укыдык. Казан дәүләт һәм мәдәният сәнгать университетында 4 ел бергә укыдык. Дальше Ризат син. 4 ел бергә укыдык. Группада инде минем сөйләгәнем бар. Иң яратмаган, иң җенүсемән кешеләрнең берсе Зинира иде. Но инде арада мәхәббәт кавынып китте. Без аның белән бер генә очрашып бирдек. Бер очрашып биргәннән соң кайтып китте Кара Иделгә диплом алгач, мин кайтып киттем үземнең авылга. Мин дә әйттем, Зинира, минем общежитие бар, 17 квадрат метр, әйдә гражданский брак белән торып карыйбыз дим инде. Баба әйтте, Зинирага әйткән, корсак белән кайтып керсәң, бала көтеп, мин ничек авыл халкының күзенә карыйм дип. Шуннан инде әниләр әйтә, әйдә никах ди. Мин дә әйтәм, әйдә никах. Шуннан 700 км Сабадан Кара Иделгә кайтып киттек. Кайта әйтәм, Ризат, каптың бит син, өйләнәсең бит син. Теге җиңел генә шунда карашы, шуннан теге сразу әйтәм, безнең андый ухалыгы бер-беребезне мәхәббәт дип менә шашып ярату дигән нәрсә юк. Без инде теге бер-беребез группада шар булгач бер-беребезне беләбез. Аннары менә шул ремонтлар эшләп, 2 кашыктан башланган тормыштан мәхәббәт үзеннән-үзе пәйда булып, Аллага шөкер бүгенге көндә бик матур гаилә булып яшибез. Гаиләгә, кстати, быел 10 ел, 22 сентябрьдә 10 ел булды. Кичкенә юбилей, әмәдисе. Сезне тәбрик итәбез. 10 ел дәврендә сез үзегезнең матур яшәешегез белән, бергә булдырган үз көчегез белән, булдырган иҗатыгыз белән, иҗат җимешләрегез белән куандырып килдегез. Киләчәктә дә гөл
куанычлар белән, шатлыклар белән, сөенечләр белән, әлбәттә уңышлар белән атларга Ходай сезгә насыйп итсен. Мөгаен Зинираны карарга килгәнсездер, әйме? İkisinde indi. Hayırlısı. Кайсы җырын яратып тыңлыйсыз аеручалар репертуарыннан? Хыян деген җырлары матур. Тагы bütün җырлары да матур инде. Bu şeşeklerini men yaratkan gayle jırşalarını Ramazановларга деп aldım. Кайсы җырын көтәсез? Чәчәкләрне тапшырыр өчен. Аларның һәрбер җыры бик матур. Ни өчен бүген сез концертка килдегез? Ну, яратабыз. Ни өчен яратасыз аларны? Ну, яратабыз шуңа килдек. Ниндиләр алар сезнең өчен? Нык, яхшы, матурлар. Әйбәт. Матур юрлайлар, әйбәт. Яхшы иде. Концертта нинди хисләр кичерәсез? Хисләрнең иге чиге юк. Рәхмәт. Зинира белән Ризат концертына бик күңелле, бик матур. Беренче тапкырмы? Юк. Беренче тапкыр түгел. Ни өчен яратасыз аларны? Ну, җырлары бик матур. Ризат, Зинира, мы вас любим! Әлегесе мезгилләрдә сәхнәбездә Ризат, Зинира Рамазановна башкаруында янымда дигән бик матур табадан төшкән яңа җыр дип әйтсәм дә һич ягыш булмас. Күптән түгел генә барырга килде бу җыр, әмма ләкин ул хит дәрәҗәсенә әверелде. Шуңа күрә әфәрин. Бер-берегезне ишетә белеп, шулай матур җырларыгыз белән күп гаиләләргә матур, илһам өсти торган мәхәббәтле җырларыгызны бүләк итеп яшәргә сезгә Ходай насыйп булсын. Үзем дә ишеткәнем булды, бик кызыклы бер тарих. Сез маникюр эшли торган безнең шундый оста мастер бит инде, әйме? Әйе, бу кемнәргә сер булган? Хәзер барсын да ачабыз. Әйе. Ризат безнең такси хезмәткәре булган. Мин центр детского творчества шофер булып эшләдем. Девятка машинасын йөртәм, УАЗик йөртәм, ЗИУ йөртәм. Вакытта күпме 10 мең акча бирәләр инде аңа. Шуннан төннән таксига шайып китәм. Күрде инде башлар. Теге маникюр өстәле алганы сөйлибезме соң, Зинира? Сөйлиге. Ничегенде мин теге әти-әнидән гел акча алып булмый бит инде студент вакытта. Мен әйтәм, әзгенә шул үзем акча керде биндән гомумән ул шөгыльне мин яратам. Теге бизәнү, шундый маникюр ниләрен инде. Мен әйтәм, әзгенә булса да үзем акча эшләрмен дип хәзер укыдым, дипломны алдым, оборудованиесын алдым да өстәл кирәк. Нишләргә хәзер? Ничектер таксига уйламадым максин. Әйтәм, такси акчасын Ризатка гына бирер дидем, Ризатка шалтыраттым. Ризат әйтәм, барып кайтыйк әле ул вакытны Максидом дигән кибет, әйтәм, өстәл кирәге. Акчасын бирсәм барабыз ди. Әйтәм, акча кирәк. Әле 2 лета алды миннән такси бәясен ул вакытта. Яратмый бит инде мине. Ярар, хәзер киттек. Киттек тә шуннан нәрсә булды әле? Әни, акция белән өстәл. Әле 600 сум, әле 700 сум инде. Нанда акция теге нава яңа өйләнгән кешеләргә дип язылган. Язылышы кирәк инде. Безнең юк бит инде. Касса бойта ничек бирне, бана безгә бирмиләр инде ди. Менә бу акция белән бара. 1600 сум. Мәйтәмәйдә бер шомадым инде теге кыз янда үзенең кешесе килә бит инде. Кассирына бардым да, кая сезнең акциягызды? Апам әйтәм, без шул хәтле яңа әйләшкән пара бар, бер-беребезне шундый яратабыз, мин әйтәм. Ну, әйтәм, кагазын онытканбыз дим инде. Юк дим, сезгә ошамый дим. Мин алдым да моны, рәхәтләнеп Зинирны суырып убышабыз. Теге шаккатып карап тора. Ну ладно, шофер, так красиво сувыйтесь дип, стәрне бирде җибәрде. Бу әйтәм, миңа син дә рәхәтләнеп тордың, әйтәм, өстәл кирәк бит, нишлисең инде? Уптырысың да, сөйдерүсең дә, кирәк әйбердә, әйме? Шулай торып, шундый хәлләр булды. Ризатның иң сине шаккатырган кыйммәтле бүләге. Үзе. Бантик белән иң зур бүләк миңа тормышымда Ризат Роза. Зинир яратам, мин бер нәрсә пешерсәм,
Ул инде гел менә мәсәлән атна буе пешерде, Ризат уфты мин ди башым эшләми нәрсә уже пешерергә ди. Уже нәрсә Әйтә син эшләп кара әле без мин юттан тизгә берәрсә карыйм да духовкага шуны бер. Иратлар айрыша тәмле пешерә бит инде ул Алар шуңа бик риза бул. Димәк, Зинираның күңелен күтәрим дисәң, шаккатырым дисәң, Ризат ашарга әзерләргә тиеш. Ай, менә шул. Беләсеңме, менә шундый вакытлар булаймы? Мәйтәм. Хәзер тиз генә әти белән әни янына кайтып киләсе иде дип. Юк. Алай тиз генә чыгып китеп булмый. Аралар ерак. Әтим әнием белән бергә булган вакытларны, бала чакларны шундый сагынып искә аламын. Минем бала чакка килгәндә әтим белән әниемә бик җиңелләрдән булмаган. Миңа 6 ай вакытта минем каныма заражение китеп, сепсис авырту белән чирләгәнмен. Бик озак авыртканмын. Әнием белән Уфада больницада почти 3 ай ятканбыз. Инде озак авыртудан соң, хәтта аяк кулларымда хәрәкәтләнә алмый башлагач, әнием Худайдан тезләнеп сорадым. Ялварып сорадым. Яраbbim, шушы балам үз аякларында йөреп, бәхетле булсагына исән калсам дип сорадым. Аллаһка шөкер. Мин бүген бәхетле. Чөнки мин үз аякларымда басып торам. Аллаһка шөкер, 2 яклыкта әти-әниләребез исән сау. Һәм инде әлбәттә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез бар. Бик зур рәхмәт сезгә. Ризат, синең белән шундый бер җитди темага кагылып китәсем килә. Әгәр дә сиңа авыр булса сөйләргә аның турында, мин алдан ук гафу үтенәм. Ишетә беләм, укый беләм, синең бала чакта авыр гына, бик тә авыр шундый шир кичергәнеңне. Һәм син менә Аллаһка шөкер бүген нинди баһадир да егет, матур итеп иҗат итәсең, гаилә кордың, яшисең, гөрлисең, әмма дә ләкин бу ширың ниндидер эзләре калдымы синдә? Мин бала вакытта безнең авылда инде хоккей белән бик теге көчле безнең авыл, Гомән Саба районы, Аваньелга шикше командасы ул инде хоккей белән көчле. Бездә инде әтиләр дигән, абыйлар да бөтен кеше хоккей уйный. Бала вакытта бездә инде конькида әзрәк йөреп дигәндә ул вакытта җүнде конькида йөргәннән, конькида садикта 6 яшьтә булганда конькида мин бозда егылып, ботым белән травма алдым. Травма алдым да, шул травмадан соң минем инде аяк аксакый башладым. Шуннан 3 ел мине инде урын өстендә яткыздылар. Урын өстендә инде шул укыдык. 3 ел ай бер тормыйча, менә шунда бәйләп куялар әле тормасы өчен инде. Шуннан яңадан мөкәйли башладым, яңадан басырга, йөрергә өйрәндем. Менә шуннан соң инде теге адаптация булды, 5нче класска кайттым, бары шуңа күрә әкренләп кына хәзер Аллаһка шөкер, бөтен җирем сау сәламәт, төп-төз кеше. Бала чакта булган хәл бу әлбәттә. Менә ниндидер шуннан соң тормышка карашың, ниндидер ичке дөньяңда үзгәрешләр булдымы? Ул заманда сиздеңме син аны? Әлбәттә бар инде, чөнки 6 яшьтән 2 яшькә кадәр 3 ел буе әти әнисез бер үзең урыслар арасында бер сүз русча белмим. Әле хәтерлим беренчесендә караваттан кружка дип дидем. Мин кружка дип аңламыйм. Кружка зәрә кушалар. Оказывается, алар крошка, ипи балчыгы. Шунда ашыйсың бит инде. Мин җавап иттем, әйтәм, мин тик торам бит инде. Почему син не убираешь дип әйтәм. Мин аңа әйтәм, миндә юк кружка дим. Алар кружка сыры дим. Шуннан кружка теге ниндидер осадоклар бары калды инде ул. Ләкин аңа карап әрсезлек пәйда булды, көчлелек, бер үзеңне кеше белән сөйләшү, мөхиттә тоту, урысча сөйләшү, үзеңне шушы менә әрсезлек дип әйтәм инде. Менә шушы дагын миңа зур дәрес булгандыр дип белим. Mira,
Tuğan günün bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen. Konsertdan nendek hisler kişirəsiz bugün? Konsert bek ökşey, biz alarını bilip kildik, bek yaratıp koruyuz. Ne için yaratasız? Nendeyler olar sizin için o Onlar məmənə? sof tatar, şehirliler, içerleri bek ökşey. Ötüp kire. Zinira bilen Rizat'ını benim bu hallarını yarata. Bilekim alağa benim yaş yarım Zinira bilen Rizat'ның jırından anan irtesi başlana. Şunun bilen ol yuqlarga yata. Ol şularını qaragaş benim zor malayım da alarının шығышына гашык buldu. Hem men bugün konsertga bugün özümнің zor ulum bilen kildim. Şunapta şul şaqlı tiren etip, şul xatlı matur etip, şul şaqlı халыктың көңеліне ötüp kire turgan etip indi jırlarını da jırlaylar, sözlerini de söyleyler. Юмор ustası da bularak indi көңелlerini көтәрә Rizat. Soğuksından yaşamının temi kalmadı. Kapılar izinde anı izledim sine. Yine her vakit yolda şakarında motorlar duruşa, yine çıkıp biz rahmet sunar. Biz rahmet. Oy yenge. Бұл концертті күтіп алабыз. Концерт башынан азағына тиклем бізге бик акша яратып карайбыз. Оңыштар. Біз Күйіргәзі районы Яңамыраптал ауылынан келдік. Зинира белән Ризат Рамазановларның концертына бик алар окшыйлар безгә. Алдағы аларга иҗади уңышлар телибез. Исән булсыннар. Бик матур гаилә, бик матур иҗат итәләр. Безгә бик окшый. Менә Уфага хәтта килгәннәр. Бәхетле булсыннар.
Зинира, сыр түгел, күпләр сезне хәзер Исия Бадретдиновага ошый башладың, бит тырышасың диләр. Фикерегез моңа карата, җавабыгыз. Әгәр дә андый зур кешеләргә безне тиңлиләр икән, ул мин бик шат. Ләкин инде белмим, бәлки без икебез дә кара булганга ошарга ошаталар микән инде. Ансын җавап бирә алмыйм. Теге авай без инде менә шушылай булабыз дигән юк. Бәлкем вкус var уртактыр инде Илсепа өчен көйдерстәндә. Мин башкорт инде. Зауык белән киенә белә бөтен яктан булган, шуңа күрә. Ну безнең укытучы бит инде, Ризат аңарда ничә ел эшләгән. Андый зур кешеләрне без яратабыз, хөрмәт итәбез һәм бергә булып яшәргә кирәк, бердән булырга. Без аның белән бик дуслар. Алар безнең туйга хәтерләсәм, Илсепа Хавадинник бүләк иткәни, ул Хавадинник һамандагын эшли әле. Иң зур бүләк булганы. Шуннан Кем белән кайтып, бәбишәенә килеп менә җырлап китте. Айгизәгә карават бүләк итеп, шуңа күрә рәхмәт яусын, шуңа күрә ошата бар икән, ошатсыннар инде, ләкин без аны теге специаль Үтмәсеннәр генә, форламасыннар генә, специаль иттереп түгел, әйтәбез инде. Мин Башкортстан ягы, ул Татарстан ягыннан бит инде. Рәхмәт бик зур. Konsert инде 3 сәгатьтән артып китте дисәм дә һич артык булмас. Мин әйтәм егетләргә, әзрәк булса да арыйсызмы димен. Алар миңа ничек итеп җавап бирделәр? Юк дип әйтергә куштылар. Шулай гынамыни? Юк, дуслар, дөресен әйтәм. Без әле тагын 2 концерт куерлык кешебез. Эшнеме? Эшне куябыз. Айлын кеш эшне куям мин инде. Икене куярга магу. Миңа 30. Ул факт икән. Мин карап торам, Зинира белән Ризат та арымыйлар да, һаманда дәртләнебрәк җырлыйлар, бийләр, музыкантлар да. Шул хәтлек сез алар белән бер дулкында бергә менә шундый бөтен алар кебек тырышып, күзәнәкләрегезне бөтенесен биреп, нык дәртле итеп уйныйсыз, эшлисез. Сезгә моны эшләү авырмы? Сезгә шулай эшләргә Зинира белән Ризат куштылармы? Әллә ул үзеннән үзе киләме шулай? Эш инде үзеңә урысча әйтмешли, кайфка булганда җиңел була. Менә файл дөрес әйтте инде. Димәк, егетләрнең үзегезгә ошый, шулай. Җанатып эшләгәч, без аны авыр дип сизмибез, күрмибез инде авыр дип. Әлегрәк бит инде әйтергә кирәк, музыкантлар арттагы планда, шунда тыйнакны уйнап торалар, яй үзләренең музыкаль инструментларында. Хәзер бит инде ул безнең татар башкорт эстрада концертларында шуны күзәтәбез, музыкантлар да җырчылар белән бер рәттән килеп бийләр, сыгылалар, бөгеләләр. Менә шушындый булу сезнең үзегезгә димәк ошый. Ошый, әлбәттә ошый. Бу инде безнеке инде, безнеке бу. Сезнеңчә, сезгә ошый. Зажигательләргә кушалар инде. Зажигаем. Ох, шутка дип әйтергә кушты. Син дип, biz indi әйтәсебез килә. Зинира, Ризат, Зинира, biz indi siz диеп. Алкышлыйбыз сезгә. Рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сез супер. Барыгызны күпме тамашачы, күпме дәрт, энергетика, дарма бирән сезгә җырларыгыз, диюләрегез белән, булугыз белән. Рәхмәт сезгә. Афәрин.
җырга да рәхәтләнеп биедеп карагыз әле дуслар. Бу җырның темасы, бу җырның көе, бу җырның мәгънәсе бөтенебезнең күңелләргә якын. Шулай бит дуслар, чөнки безнең күбебез шул авыллардан инде дусларым. Рәхәт, җылы. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары, сезнең каршыгызда Зинираның әнисе һәм әтисе. Хәерле кичләр сезгә. Бизәмез. Исемнәрегез белән дә әйдәгез инде без тамашачылар белән якынрак танышып китик. Зинираның әнисе Гөлзимә ханым һәм инде әтисе Газим әфәнде. Нинди хисләр кичердегез шунардан башлык инде бүгенге менә шушы концертта балаларыгызның инде уңышларын күреп, аларга булган алкышларны күреп? Бик куанып утырдым инде шушы концертта. Күңелләрем тулып, шатлыгымнан, куаныштан күңелләрем тулып утырдым. Бик балаларымның шундый күтәрелүенә шатландым. Һәм алдагы көннәрендә тагын уңышлар теләйм инде балаларга. Икесе дә бик тырышлар инде, үз-үзләрен шулай күтәрделәр. Аларның группаларына бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде, егетләргә, кызларга. Һәм тагын нәрсә дип әйтәм инде, шул алдагы көннәрдә илләребез тыныч булып, күкләребез аяз булып, аларга иҗади уңышлар теләр идем. Бебейләрен исән-сау үстереп, матур гаилә булып яшәсеннәр инде. Әнинең теләкләре шулдыр дип уйлыйм. Гомумән сезнең гаиләдә 3 кыз бала. Безнең 3 кыз үсте. Менә бәләкәй кызыбыз хәзер Зинираларга бик зур ярдәм итә. Ул Казанда медицинскида укый. Шул ук вакытта Зинираның бәбейләренә булыша инде, мәктәпкә йөртә. Өйдә бәләкәй малай бар бит инде әле, аны караша. Кодагыебыз анда караша быел. Бик зур рәхмәт аларга, кодагыебызга инде. Һәм димәк, Зинира сезнең гаиләдә уртанчы кыз. Зинира уртанчы кыз булды. Ул бәләкәйдән үк шул сәнгать юлын сойлады инде. Балалар бакчасына йөргәндә үк ул һәр вакыт апасы клубка бию түгәрәгенә йөргән чакта ук Зинира инде 2-3 яшьлек сагында мин апайым янына кереп, биемичә кайтмаем дип шулай клубта түгәрәккә йөри башлады. Һәм инде мәктәпкә килгәч инде тагын шул укытучылар аны поддерживали дип әйтәм инде. Бию түгәрәге бик яхшы эшләде ул укыган елларда. Һәм шул музыка өлкәсендә белемен арттырыр өчен хатта район мәктәбенә 8-9 класска китеп укып, аннары инде Уфада училище тамамлап, һәм менә шулай юлы аның Казанга кадәр алып килеп җитте. Һәм шунда үзенең тормыш иптәше белән очрашып инде менә шулай гаилә корып җибәрделәр. Гомумән, әйдәгез әле без хәзер Ризат белән Зинираның сезгә беренче тапкыр кайткан көннәрен искә алыйк әле. Шунда бит инде сез Ризатны теге шын килеш, терек килеш күрдегез бит инде, шулай бит. Нинди хисләр кичерде икән әни кеше, әти кеше? Беренче күрүдә Зинира белән Ризат танышкас инде. Безнең күңелгә бик ошады инде. Әле атна буена пишәндә чаптырткансыз, көчендә сынагансыз, әйме? Көчендә сынадык, барысын да сынадык, гадәтләрен дә сынадык, барысын да. Бер ошамаган ягы булдымы соң? Юк. Әлегесе көндә кайсы ягы бик ошап җитми? Бар яклап та килгән. Мен инде кияү бабай туфрагыннан яралады. Алар бик икесе дуслар, бик икесе характерлары белән ошашлар инде. Шуңа күрә безнең гаиләдә дуслык, татулык бара дип уйлыйм инде. Сез 3 кыз әтисе һәм әнисе буларак, Зинира менә башка туганнарына нәрсәсе белән аерылып тора? Кайсы сыйфатлары белән? Зинираның әйтер идем инде үткер, менә шул үткерлеге белән, ягымлыгы белән туганнар аны барысы да хөрмәт итеп, барысы да нәрсә дип әйтәм соң аны. Шиган арбасыннан төшеп калган инде безнең Зинира диләр иде инде аны. Үзен шулай бәләкәйдән үк яраттырып, шул туганнар арасында ничектер ихтирам яулады инде балалар арасында да. Үз кыз арасында ул әз булса да аерылып тора инде. Бүтәннәре ул хәтлетеге ничек дип әйтәбез инде. Калганнары тынычракмы әллә хул? Тынычрак инде, тынычрак холыклы инде Зинира безнең инде ул
шундай дәртле инде. Утка суга керә торган. Рәхмәт сезгә, шундай талантлы, үткер, булдыра торган, уңышларга ирешә торган балалар үстергәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт зур итеп үзегез зурлаганыгыз өчен барлык тамашачыларга рәхмәт әйтер идем инде. Безнең балаларны хөрмәт иткәннәре өчен, аларның иҗатын күтәргәннәре өчен. Дип рәхәтләнеп кычкырдылар бөтен меңнән артык тамашачы Рамазановларга. Әйе, чын мәгънәсендә шул тиклем соклангыч, шәп, күңелле булды монда. Без монда моңландык, без монда талгын биюләр дә бийдек гаиләләр белән. Без монда мәдәшикләр дә аттык, без монда әп итештек, без монда бераз гына иштәлекле темаларга да күз салдык, уйландык. Дуслар, гаҗәеп, рәхәт, күңелле, шундый шәп тамаша булды. Рамазановлар, Зинира, Ризат, Зинира, яратабыз, рәхмәт сезгә. Иҗатыгызда матур уңышлар телим, үсешләр телим, тамашачыларыбыз көннән-көн артсын. Рәхмәт сезгә, Фәрин, мин инде шушы мизгелләрдә Роза Хәйруллина сезгә иң күңелле, матур хисләремне бүләк итеп киләсе матур очрашларга тиклем үзегезне саклагыз. Мин сезне яратам, хөрмәт итәм һәм көтеп калам дип кенә әйтәсем килә. Очрашканга тиклем.